Привалов крестьян фермер хужалыгы районда иң алдыңгы хужалыктардан бире санала. Берничә ел элек бүтә уңайлыктары булган, заман талаптарына яуап биргән, хыйырдар быдаулай торган бина калкып сыга. Был курага хыйырдар быдаулауга 2 ай калгасук индерелә һәм быдаудар 3 айлык булгас кына сыгарыла. Әлеге вакытта курала 1 айдан алып 3 айга тиклем 48 быдау тәрбияләнә. Мал яраткан, эштең нескәлекләрен белгән кешеләр эшләй хужалыкта. Я работаю уже 2 года. Мин 2 ел инде ошо хужалыкта эшләйем. Эшемде бик яратам. Эш көнем иртәнге сәгать 6 яртынан киске сәгать 7гә тиклем. Быдаударга һөт, һау сирәм, астарын тазартам. Уларга вакыт, игътибар күбрәк бүлергә кирәк. Бында эшләвемә бер дә үкенмәйм. Яшь быдаударга 3 ай буе көнне 3 тапкыр йылы һөт үстерәләр. Адак өстәмә азык бирә башлайдар. Яңа гына тугандарын лампа астына урнаштыралар. Улар торган урында йылылык 15-20 градус булырга тиеш. 1 ай үткәс быдаудар группалап яңа бинага күсерелә. Әлеге вакытта хужалыкта 400дән артык баш хыйыр малы исәпләнә. Башлыса улар Свердловск өлкәһеннән кайтарылган. Әлеге эштә 6 комплекс. 2 һәм 2 быдау корпусы төзелеше. Береһе июнь айында төзелеп бетә. Икенчесе 2 ай эчендә төзелеп бетер дип уйлайм. Мына ошо комплексты төзеп ятабыз. Бетүгә бара инде хәзер. 2021 елның ноябрендә башлагайнык. Төзелеш дәвам итә, бетүгә бара. Әлеге мәлдә капкаларды йылытып, профнастил белән ябып эшләйбез. Инде кыйгы гына кала инде. Кыйгында эшлә күп түгел. 1-2 ай тирәһендә бетүгә бара эш. Азат Зәйнуллин әйтүенсә, кыска гына вакыт исендә хужалыкта барлыгы 6 комплекс төзелә. Яңа эш урыннары булдыру, яшьләрдә авыл хужалыгына ялеп итүдә төп максаты хужалык җитәкчеләренең. Хәнә Максутова, Олег Долгушин, Ишембай яңлыктары.